сүзеннән башлап китәм. Осень, унылая пора, унылая, сагыш, моң, тик а чей очарование? Күз явын алырлык төсләр көздә. Бигрәк тә алар күренә, әгәр дә урманда йөрсә, аллеяларда, паркларда, менә көз кайда күренә ул, аяк астында кипкән, җиргә төшкән яфракларны шытырдатып йөрүләре ни тора, шуның белән тасвирлана инде. Ну, көзнең бит инде аның безгә күңелсезрәк яклары да бар, ну, у природы нет плохой погоды дигән кебек, бар ел фасылын яратабыз. Менә шул күңелләргә рәхәтлек бирә көзнең матурлыгы. Урманны бизәп, аланнарда балан яфраклары, миләш куаклары балкып утыра. Алтын яфракларын җиргә сибә-сибә агачлар моңсуланып калсалар да, салкын ачы җилләргә матур чәчәкләр башларын түбән исәләр дә, күчмә кошлар, җылы эзләп, бездән уже очып китсәләр дә җылы якка, берни дә киметә алмый алтын көзнең искиткеч матурлыгын. Күз алдына китерегез, яңгырдан соң үсеп чыккан соңгы гөмбәләр, мине күрмәсәләр ярар иде дигән кебек, яфрак асларына качып утыралар кебек. Яңа гына явып үткән яңгырдан соң тамчылар бөтен тирә-якка сафлык өстәп, саран гына яктырткан кояш нурында җемелдиләр.